Фәридә Кудашева бәхетенә Татарстан халык артисты исеме бирелде турында мин әйтәм, ничек ул булды. Оказывается, ди, Башкортстан обкомы һәрвакыт каршы булган Татарстанның атказан артисты исемен бирүгә. Башкортстанның атказан артисткасы рөхсәт сорый Татарстан обкомы, болар рөхсәт бирмиләр. Ә 90-нчы вакытлы обком булганда мин шунда кергәндә шуның хәбәрдар. Тиз генә сөйләштек тә Казаннар белән. Алар исемен бирәләр, И шул ук вакытта хат рөхсәтне сорап бирәләр. Рөхсәтне сораганда исем бирелгән инде. Менә шулай ул бәхеткә иреште, Татарстанның халык артисткасы исемен алды. Шул вакытларда, 90 елларда, ничектер интеллигенция, творческий интеллигенция диек. Фәридә ханым шул вакытта да Әнгам Атнабаевлар да якынайдылар милли хәрәкәткә, ну шул замана иде. Шуның өчен мин үзем бүләк иттем ана Татарстан э, Фәридә ханымга тот э, значогын, бар иде тот значогын. Шул 90 елларда булды. Ә менә Татар мәсьәләсенә караганда, ике нәрсәне, ике җөмләне әйтәм. Беренчедән, имеш әйтәләр, мин үзе, үзеннән ишетмәдем, но он, ул сөйләгән, анага тәкъдим иткәннәр, менә булырсың, югары үсәрсең, башкорт дип языл дип. Ул әйткән, безнең гаилә бер башкортны бирде инде, җитәр диде. Муса, Муса Кәрим. Ну, аны халык сөйли. Сәйфи, Сәйфи Мин аны үзем ишетмәдем, но шуннан соң Бахти Гайсин Аны 64 елдан ире булды бит, әйме? Бахти Гайсин ул да татар бит инде. Әйме? Ә ул мәҗбүр булган теге беренче интернатта башкортча укырга. Укып беткәч, шуннан аны әкренләп күтәрделәр, ну, как бы башкорт буларак дигән. Ике арада. Үзе дәшмәгән инде. Ну, конечно, артык. Менә шулай тормыш безнең бара. Минем язмам.